Габдулла Тукай, әлеге сүзләрнең икесе дә төрки халыклардагы ир-ат исеме. Габдулла гарәп теленнән габд, хезмәт итүче, улла, Алла, Ходай дигәнне аңлата, ягъни Ходайга хезмәт итүче. Тукай исеменең төрле мәгънәләре бар. Шуларның берсе тук, аш булмасын, тук булсын дигән мәгънәдә, икенчесе тугай, су буендагы яшел алан дигәнне аңлата. Татарда тукайлар байтак. Шуларның берсе бөтен дөнья татар конгрессында эшләүче Марс Тукаев. Тумышы белән Әгер районыннан бабасының 25 баласы булган. Шуңа аларның Тукаевлар нәселе бик зур. Татар халкының бик шагыйренә турыдан-туры бәйлелеге булмаса да, алар үзләрен шагыйрьнең нәсел дәвамчылары дип атый. Һәр татар кешесе үзен Габдулла Тукайның туганы дип хис итә торгандыр инде ул. Чөнки Тукай һәрберебез өчен уртак, һәрберебез өчен якын шәхес. Шуңа күрә без әлбәттә үзебезне Тукай нәселеннән дип исәплибез. Фамилиясе бөтен дөньяга билгеле булганлыктан тормышта кызыклы чиракларда килеп чыга икән. Төркиядә укыган вакытта аны исеме түгел, фамилиясе белән Тукай дип йөрткәннәр. Һәм төркемдәше бер кызыклы хәлдә кала. Урамда танышкан бер кешедән Тукайны сорый. Сез Тукайны беләсезме дип сорыйм ди. Беләбез әлбәттә, бездә Тукайны белмәгән кеше юк дип җавап кайтарды ди. Һәм мин шул кадәр гурурландым ди, бу төрки егете сөйли инде. Беләсеңме дип әйттем дим. Мин дә беләм Тукайны. Мин аның белән бер группада укыйм. Бер университетта укыйбыз без аның белән дигәчтен дип. Ул миңа шулкадәр сәерсенеп карады. Мин аңламадым нәрсәгә шулай караганын ди инде. Татарстанда Тукайлар гына түгел, Габдуллалар да күп. Балалар бакчалары, мәктәпләрдә алар еш очрый. Габдулла айда менән гына укыйбыз. Габдулла Әхмәтовка 11 яшь, исеме җисеменә туры килеп тора. Егет математика, физкультура дәресләрен йөзәргә һәм баянда уйнарга ярата. Минем иптәшләр миңа әйтәләр, менә безнең шундый дустыбыз, яхшы иптәш бар. Аның исеме бек татар поэтның Габдулла Тукай. Әниемнең дәватисе Габдулла булган, бик тәртипле кеше булган, бик акыллы кеше, ул мулла булган. Вот. Икенче сәбәбе? Икенчесе сәбәбе татар поэт Габдулла Тукай. Исеме куштык. Татарстанда исем фамилияләре Габдулла белән Тукай булучылар гына түгел, аларны үзенә кушамат итеп сайлаучылар да очрый. Алай карасаң, һәр районның үз Тукайы бар. Шуларның берсе Балташ егете Раннур Әүхәдиев. Аны дуслары Тукай дип йөртә. Мәкаләләр һәм шигырьләр тара башлаганнар. Мин Илдар Юзеевның "Абыем минем Исмай" дигән шигырен ятладым. Миннән кеше сорый, Раннур бу мәкаләне кем язды дип. Мин тутырып әйтәйем инде, бу шигырьне язды Габдулла Тукай дип. Аны Габдулла Тукай язмаган. Кайбер кеше аңлый инде, имеш төркенәсе бу мәкаләне мин язганмын дип. Аны вакытын исә мин язмадым, аны язган Илдар Юзеев. Шуннан соң дуслар арасында, классташлар арасында Тукай дип китте дә инде. Нәсел җепләре Габдулла Тукай белән турыдан-туры бәйле булмаса да, аларның һәрберсе бөек шагыйрь иҗатын яттан белә һәм яратып укый. Интуган тел, әткәм, әнкәмне теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Илшат Мөхәммәтов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.